Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 20 февраль дүшәмбе. Мин Әлзак Мәҗанов һәм тапшырыбызның иҗат төркеме безнең белән булган тамашачыларга атна дәвамына җитәрлек күңел күтәренкелеге, тынычлык, файдалы һәм уңышлы көннәр теләп калабыз. Алдагы минутта тарихка кереп калган кайбер вакыйгалар турында кыскача булыр. Бүген май чабу, безнең көннәргә кадәр килеп җиткән күп санлы гореф-гадәтләр булган борынгы славян бәйрәме. Бөек пост алдыннан атна дәвамында билгеләп үтелә. Май чабу җылы килүне, табигатьнең язгы яңаруы, кышны күңелле озату белән аерыла. Бәйрәмнең төп атрибуты кыймак, түгәрәк, кайнар, көннән-көн озыная барган кояш символын аңлата. Берләшкән Милләтләр оешмасы тәкъдиме белән бүген халыкара социаль гаделлек көнен билгеләп үтәләр. Оештыручылар уйлавынча, бүгенге көн хәерчелекне юкка чыгарырга, кешеләрне тулы һәм лаеклы эш белән тәэмин итәргә, ир-атлар һәм хатын-кызларга тигез хокуклыгына ирешүгә, шулай ук социаль муллык һәм социаль гаделлек урнаштыруга ярдәм итәргә тиеш. Социаль гаделлек илләрнең үзләрендә дә, төрле илләр арасында да тыныч һәм имин яшәү принцибы булып тора. 20 февральдә пешкән шикәрдән ясалган әтәчләр көне билгеләп үтелә. Шикәрне эретеп ясалган татлы конфетларны бабаларыбыз 15 гасырда ук әзерләгән. Әтәчләр, чыршы, балык яки өйләр формасындагы конфетлар байларда да, гади халыкта да популяр булган. Рәсемнәрдә еш кына ярминкәдә таяк белән йөрүче балалар сурәтләре очрый. Тәмле сыйфатларыннан тыш десерт, салкын дигәндә ютәлдән дәва булып саналган. Жир йоклый тыныч, күреп тәмле төш. Уяныр әле, тукта, үтсен кыш. Габдулла Тукай. 21 февральдән алып 23-сенә кадәр Казан Кремле музей тыюлыгында Эрмитаж көннәр узачак. Аның төп вакыйгасы булып Эрмитаж Казан үзәгендә Александр Македонский көнчыгышка юл дип исемләнгән зур күргәзмә ачылуы була. 25-нче юбилей күргәзмәсенең ачылыш тантанасында Дәүләт Эрмитаж директоры Михаил Борисович Петровский катнашачак. Әлегә күргәзмәне монтажлау эшләре бара. Эрмитаж Казан үзәге хезмәткәрләре тарихта беренче тапкыр бары безнең иҗат төркеменә генә әзерлек чараларын карарга рөхсәт итте. Зур күргәзмә булачак залда эш кайный. Чын сәнгать сөючеләрне кабул итер алдыннан күзгә күренми торган күпме әзерлек чаралары бара икән бит. Менә бу тартмаларда 400-гә якын хәзинә, Эрмитаж музееның үз вакытына караган иң кыйммәтле экспонатлар. Аларны Петербургтан Казанга китерү зур сакчылык таләп итә. Во время транспортировки, да? Юлда экспонатлар зур вибрация кичерә. Дөрес терелмәгән булсалар, ватык кисәкләр генә килеп җитәргә мөмкин. Тартмалар ачылгач, белгечләр катнашында һәр экспонат җентекләп тикшерелә, башлангыч мәгълүматлар белән чагыштырыла. Менә бу арыслан белән көрәшүче Гераклсыны безнең чорга кадәр булган 2-3 гасырга карый. Мастерство, скажем так, у греков и римлян. Грек һәм Рим империяләренә караган сыннар чын мәгънәсендә сәнгатьнең югары үрнәкләре булып тора. Бары чырлар узгач кына 15-16 гасырда сынчыларның иҗатларында шул дәрәҗәләргә үсә ала. Барлык тарихның һәм халыкларның иң бөек патшасы һәм иң дахи яу башлыгы Александр Македонскийны мөселман халыкларында Искәндәр Зөлкарнәй дип йөртәләр. Гомере бик кыска булуына да карамастан, Македонский 32 яшендә вафат була. Тарихка ул хәрби яулап алулар хисабына яхшы коралланган күп санлы гаскәр туплый алган көчле идарәче булып кереп кала. Александр Македонский всегда был актуален. Он всегда был интересен зрителю, исследователю. Александр Македонскийның шәхесе һәр вакытта да кызыксыну уятты. Тамашачылар күзлегендә дә, тикшерүчеләр ягыннан да. Юкка гына исән чагында бөек дип атамаганнар. Бүгенге көнгә кадәр Македонскийның яңа яктан ачып була. Мондый күләмле күргәзмәләргә әзерлек 1 елга кадәр дәвам итә. Санкт-Петербург һәм Казан белгечләре катнашында булачак күргәзмәгә экспонатларны сайлап алу эше дә 1 ел чамасы. Залларны яңадан төзекләндереп, диварларны экспозициягә туры килгән буяулар белән өр-яңадан буяп чыгу өчен 2 атна җитә.
Казан парфюмерлары Эрмитаж Казан үзәге хезмәткәрләре белән берлектә күргәзмә өчен махсус хушбуйлар да уйлап тапканнар. Аларның һәрберсе аерым бер исем астында аерым күргәзмә залы өчен эшләнгән. Мөмкинлекләре шикләнгәннәргә әлеге хуш исләр һәм интерактив аңлатмалар ярдәмендә күргәзмә турында тулырак тәхсир алып була. Люди есть слабовидящие, слабослышащие, и нам хотелось вот эту инклюзию. Күрү һәм ишетү сәләтләре шикләнгәннәре өчен инклюзив рәвештә күргәзмәдәге экспонатларны тотып, тоеп алу мөмкинлеге бар. Бу хушбуйлар Александр Македонскийның кечкенә чагыннан алып, үсеп буй җиткәненә кадәр аның Мисыр һәм Һиндстандагы булган сәяхәтләрен күздә тотып эшләнде. Ярты җир шарын яулап алучы Искәндәрнең идарә чырын чагылдыручы берничә экспонат урын алган инде. Иң беренчеләрдән булып, менә бу кабер өсте ташларын урнаштырганнар. Аларның сыйфатлы, зәвыклы эшләвенә карап, грек цивилизациясенең никадәр мәдәниятлы икәнлеге турында фикер йөртеп була. Я думаю, эта выставка будет интересна всем. Әлеге күргәзмә төрле буын вәкилләре өчен бик кызыклы. Бигрәк тә балаларга киңәш итәр идем. Үсеп килүче буын биредә белемнәрен киңәйтеп, Александр Македонскийның бөек эшләре белән илһамланып китәчәк. Александр Македонский Көнчыгышка юл дип исемләнгән күргәзмә ир-егетләребезнең 23 февраль Ватанны саклаучылар көненә бүләк. Бәйрәм көннәрендә ачылып, күләмле күргәзмә 8 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Без исә үз чиратыбызда тапшыруыбызны дәвам итеп, студиябызның кунагына күчәбез. Халыкара туган тел бәйрәме көннәрендә Габдулла Кариев театрында премьера. Әлифба хәрефләр дөньясы дип исемләнгән яңа спектакль кем өчен әзерләнә? Бу һәм башка сорауларга Кариев театры артисты Энҗе Яруллина җавап бирә. Бүген ул студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Энҗе? Исәнмесез, хәерле көннәр. Сезнең театрны тамашачыга иң күп премьерлар тәкъдим итүче театр дип саныйбыз инде без. Бу чыннан да шулай. Әле күптән түгел генә кунаклар килеп, бездә яңа спектакль була дип сөйләп киткәннәр иде. Һәм кабат премьера. Бу премьера инде менә кемнәргә юнәлтелгән, кемнәр өчен әзерлисез аны, һәм идея авторы булып миңа калса сезнең театрның директоры булып тора. Әйе, нәкъ шулай. Бу спектакль безнең 2+ дип бара инде. Гомумән безнең бит инде ул театр, ул шундый уникаль театр, бездә 0+тан алып 100+га хәтле булган тамашачылар килеп үзләренә ошаган спектакльне карый алалар. Ә инде менә бу премьерага килгән вакытта бу премьера 2+ балалар өчен, гомумән балалар өчен генә түгел, ә менә гаилә белән килеп бергә рәхәтләнеп карарга да мөмкин бу спектакльне. Әти-әниләрне, әби-бабаларны барысына чакырып каласыз димәк. Әйе, без үзебезнең бу Әлифба спектакленә чакырып калабыз. Әти-әниләрне дә, әби-бабаларны да, ул аларга да бик кызык, күңелле булачак. Гомумән ул бит Әлифба баланың, яңа гына дөньяны таный башлаган баланың аңына юл салу дип әйтер идем мин. Безнең инде ул спектакль шундый уен форматында, интерактив форматта бара. Менә кызганычка каршы, соңгы араларда бит менә татар теленә, безнең үзебезнең телгә карата бераз гына игътибар кимеп китте. Менә шул кадерләр юкка чыга башлады. Шуңа күрә инде без, әле ул бит балалар, хәзерге заман балалары, алар заман белән бергә атлыйлар. Шуңа күрә аларга информация да күп. Аларның һәрберсендә телефон, планшет, компьютер. Аларга менә син тегелә өйрән, моны бел, менә моны өйрәнергә кирәк дип әйтеп кенә дә булмый. Аларны ничек тә булса кызыксындырып, аларның игътибарларын бер юнәлешкә юнәлтеп, менә үз артыннан ияртә алырга кирәк. Бу эш бик җайлы гына түгел. Шуңа күрә инде без бу спектакльне үзебезнең нәни дусларыбызга уен форматында кырырга булдык. Шушы спектакль вакытында ул безнең 45 минут бара.
Татар әлифбасында бит әле 49 хәреф. Әйе. Аларны да әйтергә кирәк. Аларга инде татар хәрефләрендә без теге аерып күрсәтергә тырыштык инде. Әле алай гына да түгел. Безнең менә шушы әлифба спектаклендә татар мөхитен, татар телен, аның ғөреф гадәтләрен һәм шулай ук инде менә әкиятләр дә, татар халык әкиятләренә дә без теге басым ясарга тырыштык инде. Үзебезнең ғөреф гадәтләребезгә, милли бәйрәмнәребезне дә күрсәтергә тырыштык. Менә шулар бөтенесен үз эченә сыйдырган, шундый матур, милли дә, шул вакытта заманча да шундый матур гына спектакль килеп чыкты. Әйе, менә роликтан күренгәнчә чынлап та бик тә күңелле күренә. Шуны да әйтергә кирәк тамашачыларга, әлеге спектакльнең сценарий авторлары үзегез бугай. Әйе, беләсезме, бу спектакльне эшләү безгә шул хәтле кызык та булды, күңелле дә булды, чөнки без башта утырып уйладык. Үзебезнең бала чакны искә төшердек, мәктәп әле менә тәүге тапкыр гына мәктәп бусагасын атлап, беренче тапкыр кулыбызга алифба алган вакытларны искә төшердек, төрле алифбаларны актардык һәм инде без нигездә Мәрҗани фонды чыгарган алифбага нигезләнеп эшләдек. Шул башта үзебез әйтәм бит утырып уйладык, аннары бергә утырып яздык. Безнең инде режиссерыбыз Лилия Әхмәтҗанова, шулай ук минем партнерым Фирнат Насибуллин һәм мин сценарий авторлары. Менә Лилияны әйтеп киттегез, бу спектакльне куючы режиссер, ул менә былай дип язган, менә бу цитата. Кариф театрында яратып эшлисе китерә торган мөхит тудырылган дигән. Менә нинди мөхит икән ул? Аны ничек тудырырга? Ничек менә шундый матур-матур спектакльләрне бергәләп тамашачыларга тәкъдим итәргә икән? Нинди мөхит ул? Ничек дип әйтергә? Аның инде айырым шундый бер рецепты юк. Менә ул ничек дип әйтим? Кешенең үзендә булырга тиештер. Кешенең бит әйтәләр бит, кешенең менә ичендә нәрсә, ул тышка чыга дип. Бик дөрес. Ул инде менә артист кеше бит инде ул сәнгать белән яши. Ул инде өйдә дә сәнгать, аның эштә дә сәнгать, урамда да бөтен җирдә. Алай булмаса, ул баштан аяк сәнгатькә чума да алмас иде. Иң беренче чиратта менә шушы сәнгатьне чын йөрәктән ярату дип саныйм мин. Һәм әлбәттә инде бер-береңә ихтирамлы булу, игътибарлы булу һәм тырышып үзеңнең хезмәтеңне башкару. Ярый, рәхмәт. Сез үзегездә әни кеше, 2 балагыз бар сезнең. Балаларыгыз менә кайчан әлифба белән таныша башладылар? Кайчан таныштыра башладыгыз менә бу серле хәрефләр дөньясында? Кайчан алып бардыгыз аларны? Минем кызларыма инде берсенә 10 яшь, икенчесенә 5 яшь. Без инде гаиләдә үзебез татарча сөйләшәбез инде, татарча, ирем дә татарча сөйләшә алар белән, әмма ләкин садикларда, балалар бакчасында, шулай ук мәктәпләрдә сөйләшүләр аларның бит инде рус телендә. Шуңа күрә инде без өйдә гел татарча сөйләшеп, аларны менә шушы татар мөхите белән үстерергә тырышабыз. Әмма ләкин менә кайыр вакытта аларга кушылып үзебез дә русча сүзләр әйтеп җибәрергә мөмкин. Шуңа күрә инде әлифба белән кичкенә бездә әлифба китаплары бар, алар 2. Ансы инде без укыган әлифбалар бит, әлифбалар күп төрле. Менә кичкенәдән аларга анда бит рәсемнәр дә шул хәтле теге сүрәтләр, ачык төсләр белән ясалган. Шуларны актарып, хәрефләрне өйрәнеп, менә кичкенәдән без алар белән шулай әлифба китапларын кулланып, укып үсәләр алар. Әлеге спектакль тормышка Республикабызның телләр комиссиясе ярдәмендә ашырыла. Аларга да бик зур рәхмәт әйтергә кирәктер инде, шулай бит? Әйе, әлбәттә, без аларга бик рәхмәтле. Менә мондый спектакль булу, ул гомумән безнең театр өчен, бездә инде балалар өчен куелган спектакльләр бар иде. Аны инде бик яратып килеп карыйлар, безнең бейби спектакльләр менә бәхетле көнем дигән. Менә бу безнең инде татар мөхитен чагылдыра торган шул ук менә татар телендә баланың теле ачыла торган шушындай әлифба спектакль ул бик кирәк иде. Ярый.
Алай булгач инде нәни тамашачыларны, әтәнләрне һәм әби бабаларны көтеп каласыз. Әйе, Алла бирсә, менә безнең премьера ул 22 февраль көнне сәгать көндезге 1-дә һәм шулай ук сәгать көндезге 3-тә, ләкин кызганычка каршы инде бу спектакльләргә билетлар сатылып беткән. Киләчәктә булыр, киләчәккә көтеп чакырып калыйк, шулай бит? Әйе, Алла бирсә, сезне чакырып калабыз. Безнең инде ул афишаларда күренәчәк, Алла бирсә. Рәхим итегез. Без сезне көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен уңышлар телибез. Афишада матур-матур урын алып торсын иде әлеге спектакль. Бик зур рәхмәт сезгә, амин, шулай булсын. Без тапшыруыбызны табиб киңәшләре белән дәвам итәбез. Медицина фәннәре кандидаты Илдус Латфуллин ГТО нормалары турында сөйләп китер. 2010 елдан башлап, әкренләп кенә ГТО комплексын яңадан торгыза башладылар. Хәзер ГТО комплексы ул тулысынча эшли дип санала. Монда да докторның үз роле бар. ГТО комплексына балага катнаша алу өчен рөхсәтне педиатрдан алырга кирәк. Педиатр яки терапевттан алырга кирәк. Анда аерым критерийлары бар. Әлбәттә, ГТО ул махсус бер нәрсә, ул җиңел һәвәскәр физкультура түгел. Анда һәр бала катнаша алмый, бары тик физик яктан бик көчле әзерләнгән бала гына катнашалар. Шуның өчен аның аерым критерийлары бар. Шулай ук спорт белән шөгыльләнә торган балаларга профессиональ спорт яки теге чынлап торып профессиональ булмаса да, һәвәскәр спорт булса да, чынлап торып көн сайын тренировкалар белән бәйле булган спорт булса, аның аерым критерийлары бар. Нинди обследованиялар үтәрелергә тиеш. Мәсәлән, иң әзендә елга бер тапкыр ЭКГ ясатылырга тиеш андый балага. Ул бала вакыт педиатрга барып күренергә тиеш сәламәт вакытында. Авыргач та аны менә яңадан спортка кайтару алдына тагын бер тапкыр докторга күрсәтеп барырга кирәк. Ягъни нәрсә әйтергә телим, аның критерийлары эшләнгән, фәнни яктан ул алгоритмнар бар. Шуның өчен әти, әни, тренер һәм педиатр алар икесе бергә менә бу баланың спортка никадәр бирелгәнен билгеләргә тиеш. Әблай тулысынча былай әйтсәк, спорт ул зарар нәрсә түгел. Кайбер ата-аналар спорттан, физкультурадан куркалар, бер дә дөрес түгел. Киресенчә, тенденция башка булырга тиеш. Без балаларны күбрәк спортив, күбрәк физик актив ясарга тиеш. Спорт бит ул сәламәтлекне түгел, ул бәхет тә әле. Менә шундый кызык фәнни эзләнмәләр бар. Спортка биргән кешеләр, алар күбрәк үзен бәхетле дип сизә. Ул да бик мөһим нәрсә бит. Кеше үзен бәхетле дип сизәргә тиеш. Узган якшәмбедә танылган композитор Александр Сергеевич Ключеревның тууына 117 ел тулды. Композиторны җырлар остасы дип саныйлар. Аның мелодизм, гармония, якты лиризм, табигать образларының нечкә тойгысы белән аерылып торган әсәрләр безнең телевидение фондында да урын алган. Шуларның берсен сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Һәм мин Әззәк Мәҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Синең хакта Александр Ключерев музыкасы, Әхмәт Еркей сүзләре.